Район газетасы фотобәйгесендә 10 фотосурәт катнашты. Аның шартлары буенча фото яңа ел тематикасына багышланырга тиеш иде. Бу көннәрдә җиңүчеләрне бүләкләү үтте. 648 тавыш җыеп, беренче урынны Ләйлә Камалиева яулады. Минем малай бик иртә көтә башладык шабайны. Сразу әни әйдә чыршыны бизик дип тотынды. Без ноябрьнең башында ук бизәп куйдык чыршыны. Шул ноябрьдән бирле шулай көттек. Икенче урында Марина Семенова. Аның өчен дуслары һәм танышлары тавыш биргән. Бу конкурста минем өчен якыннарым, туганнарым, дусларым тавыш бирде. Аларга шушы тавышлар өчен бик зур рәхмәт итәсем килә, аларның шундый поддержкалары өчен. Барчасын да якынлашып килүче яңа еллар белән котлыйсым килә. 261 тавыш белән 3нче урында Дарья Пушкова. Я поздравляю всех с Новым годом, с новым счастьем. Желаю, чтобы у всех сбывались все мечты. Призерлар спонсор Ахидея моторлык салоныннан бүләкләр алды. Ә җиңүчегә салон услугларына сертификат тапшырдылар. Мы работаем с 8 до 5. Услуги у нас маникюристка, парикмахер, все услуги делаем, стрижем, красим, и мужчин, и женщин. Приходите к нам, мы очень будем рады вас видеть, и вы уйдете довольны от нас. Салон Питрәчтә Гаврилов урамы 1-нче йортта КБО бинасы 2-нче катта урнашкан.